районынан Бөйік Ватан һугышына 13 меңдән ашу һалдат алына. Шуларның яртыһы гына туган еренә кире әйләнеп кайта. Зур каһарманлык күрһәткән 8 һалдат Советтар Союзы герое исеменә һәм 2-һе Дан орденының тулы кавалеры исемнәренә лайык булалар. Бүгенге көндә иһә район кимәлендә 6 ветеран яшәй. Еңү көне алдыннан Күгәрсен волонтерлар оешмаһы ветерандарның йорттарына барып, сәскәләр ултырттылар. Еңү көне уңайынан байрам мәле Дан аллеяһында башланып китте. Яңыртылган аллея майданында урынлашкан кайгылы әсә һәйкәленә сәскәләр һалып, һугыш курбандарын искә алды күгәрсеннәр. Коронавирус сире аркылы районда бөтә зур байрам саралары кисектерелде. Һугыш ветерандарын иһә йорт кураһы янында котлап уздылар. Һәр ветеранды район хакимияте башлыгы Гайса Янбаев сәламләне. Бунан тыш, аксакалдарга мәдәният хезмәткәрләре үзләренең йырлы-моңлы күстәнәсләрен бүләк иттеләр. Еңү байрамын бит инде менә бөтен халык, бөтен дөнья шулай итеп, бөтен Россия халкы ашкынып, һагынып көтеп алабыз бит инде. Менә бүген дә без ошо Бөек Еңүнең 75 еллыгы байрамын менә ошо сир аркаһында зур масштабта үтә алмый бит инде. Шуның өчен без ветерандарыбызның өйләренә килеп, нашай концерт программалары менән бүләктәр тапшырып, сәскәләр гөлләмәһе тапшырып, шайтып аларның күңелләрен күреп йөрибез. Без уларга исәнлек, һаулык теләйбез. Безнең ветерандарыбыз әле яшәһеннәр әле. Һәрбер бөтен кешелеккә, бөтен халыкка шундый бүгенге матур байрам менән котлайбыз. Дөньялар имен булһын, исәнлек, һаулык булһын. Барыгызды ла байрам белән. Әйтергә кәрәк, район халкы еңү көнен тик яхшы уйдар менән генә каршы ала. Вируска карамай, байрам яме һәр йортта һиҙелә. Мурак авылының яңы урамында яшәүсе Кәримовтар гаиләһе лә был көнде айырыуса каршы алалар. Сөнки улар менән бергә аталары, Бөйек Ватан һугышы ветераны Кәримов Әхмәтйән Рәхим улы яшәй. Ветеран котлауларҙы ихлас күңел менән кабул итте. Йылда ошо байрамды зур байрам итеп үткәрәбез. Ни өчен дигәндә, без белән кайным яшәй, иремнең атаһы Кәримов Әхмәтйән Рәхим улы. Ул 12 ел уже безнең менән бергә яшәй. Бик тәртипле, бик итәгатьле бабай. Кайным мин аларның улы киленнәре, улы карай, аны минең картым була инде арат. Картай дип, балалар да өҙөлөп торалар, әле 9 майга да кайтып киттеләр, внуклар, правнуклары. Нәмә дип әйтәһем килә, был бөйөк байрам, ул байрамга бүтән тиң байрамнар юк. Ни өчен дигәндә, бәнә кисә генә мин үҙемнән внукларга әйтеп алдым. Без башҡортса һөйләшәбез. Ул илебездә яшәйбез, русса һөйләшәбез. Әгәр дә шул кара фашизмда еңелмәгән булһа, әгәр дә еңеп кайтмаган булһа, без әллә кайда булган булыр инек әле ул. Шуга куанып яшәгәнгә без бик шатбыз. И ана шуны балаларга гел әйтеп барырга кирәк. Ну, Аллага шөкер, иншалла, кайныма менә 1 июльдә 100 яшь була. Алла бирһә, һеҙҙе лә саҡырабыҙ, килерһегеҙ. Шулай итеп яшәп ятабыҙ инде. Ошонда көннәр дә матур, күңелебеҙҙә матур, өмөт бар. Был ҡәһәрле коронавирусты еңеп, элекке тормошҡа ҡайтырбыҙ тиеп, бәхетле булайыҡ. Еңеү көнөн онотмайыҡ. Был бөйөк байрам беҙҙең йөрәктә. Шул йөрәктә булған ошо байрам хисен балаларыбыҙҙың, үҙебеҙҙең балалар, балаларҙың балаларына кертеп, аңлатып, тарихыбыҙҙы онотмайыҡ.